Ә моның беренче этажында нәрсә? Бушлык инде бөтенесе дә. Шунда магазин керәме соң? Килә, килә. Автолавка килә, Иске Кормашлар килә шимбә көнне. Ничәнче елны ачкан ягың? 2002 дә. Яңа Балтач башлангыч мәктәбендә дүртенче класслар укый. Өч кенә балабыз бар. Кызганычка каршы, авылыбыз да картая инде. Икенче елга балалар бетә. Мәктәбебез ябылу алдында. Бозаулау кайчан башлана? Бозаулау январь азагында, февраль башларында таналары зилем тутырып килә, таналары шул вакытта бозауларына. Фермер хуҗалыгы буларак, Миллион 200 трактор тора инде. Рисма син ишеттек. Ярамый. Настроение. 58 баш бүгенгесе көндә терлек бар. Шуның 18-е савымныкы. Бүгенгесе көндә 5-се ташланган, 13 сыер савабыз. 250 литр тирәсе сөт чыга. Бер сыерга бүлгәндә якынча 20 литр тирәсе чыга инде ул. Ну, шул инде. Алай зарланмыйбыз. Эшләсәң була, бар да нормально пока. Толышып итеп, күпчә ясап чыксыннар азына. Сыерлар бишәү, Сарыкларыбыз бар, индауткаларыбыз бар, кош-кортларыбыз байтак. Хәбибуллиннар Дилара, 28 баш мөгезле эре терлек, шуның эченнән 17 баш савым. Ел дәвамында өч иске йорт сүтелде, берсе янды. Башкарма комитетының 2019 нчы. Безнең агрофирмада Ун авыл советы бар. Менә шул җыелышлар үткәрәсе. Бу инде минем дүртенче авыл советында менә хәзер җыелышта катнашам мин. Пай җиренә безгә арпа гына бирделәр. Безнең бит кош-корт та бар, бодай да кирәк ие. Менә шул. Бодайлар беткән ие. Шулкадәр икмәк үстереп, бодай бетәмени? Контракт төзелгән инде бодай буенча ни белән, Ленинград комбинат белән. Алар бездән мәҗбүри ун мең тонна икмәкне сорадылар. Анда зур санкцияләр бар. Менә шуның аркасында мин икмәк сатарга туры килде миңа инде. Бодаебызның менә шуның белән авырлыкка чыкты. Бүгенге көндә безнең бодай җитәрлек түгел. Чын да арпа, кайсыбер җирлектә арпаны сораучылар, кем мал симертә, по-моему, алар күбрәк арпа соралган җирлекләр дә бар. Ну, иллегә илле бара инде. Шуңа күрә фарыз киләчәккә искә алырга кирәк. Иң беренче рәт бара җирлектә халык сине хөрмәт итәргә тиеш, яратырга тиеш. Эшләтергә безгә менә хәзер ун тавык юк, ун каз юкка чыкты, безнең бит инде икмәк убыток. Именно төркейме? Менә алар торалар шәһәрдә, квартира снимайтып, студентлар инде тора, тоже квартирлар снимайтып. Анда да чүпкә түлиләр, монда да чүпкә түлиләр. Ә Путин әйтте, менә болай диде, менә бу өй, монда биш кеше тора. Өчесе киткән шәһәргә, икесе калган авылда. Авылда торучыларга гына түләнергә тиеш, диде. Шәһәрдә алар болай да түли, диде. Но ике җирдән дә түләргә тиеш түгел. Әгәр дә бала монда ни, укып, монда укырга монда киткән икән, укыган җиреннән справка алып кайтып биреп, перерасчет ясатырга тиеш. Ике җирдән дә түләргә тиеш түгел. Башына төшә торган юл бар. Монда күпер инде. Моннан безнең перекресток, центральный улица. Моннан да менә машиналар менеп китәләр дә выж итеп, анда углда ут юк. Әллә ничә сорадым инде мин анда. Синең ни эшең генә бар дидем. Әбиләр йөри, балалар йөри, мин әйтәм. Исерек тә узып китә. Әгәр дә бит машина китереп бәрсә, аңа бит шофер җавап бирә. Шуңа тиеш, шуңа күрә эшләргә кирәк. Шуңа күрә ут проблемасы хәл ителә торган проблема түгел бүгенге көндә, тем более аның программасы да бар бит.